Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Әхмәтле авылында гомер кичерүче Ашырова Дания Равил кызы бүген 6 гыйнвар көнне матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан безнең тапшыру аркылы аны тормыш иптәше Шәвкәт, улы Марат, кеше Троевтан кызы Гөлнара, кияве Рамил, оныгы Карина котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле, яраткан хатыным, әниебез һәм әбием 1962 елны салкын кышында 6 гыйнварында Сайфулловлар гаиләсендә бик көтелгән беренче бала булып дөньяга килгән. Кечкенәдән үк акыллы, йомшак һәм ачык күңелле булып үсә. Җылы йөрәге аркылы ул бар кешегә дә ярдәм кулы суза. Алтын куллы әниебез нинди генә эшкә тотынса да барысын да булдыра дигәндәй. Аеруча ул пешерергә ярата. Аның тәмле ризыкларын барыбыз да ярата башлыйбыз. Нечкә күңелле кеше буларак чәчкә гөлләр үстерү белән мавыга. Лайыклы ялга чыкканчы ул колхозда кадрлар бүлегендә хезмәт итә. 1983 елны әтиебез Ашыров Шәвкәт белән гаилә коралар. Аларның мәхәббәт җимешләре, 2 балалары дөньяга килә. Хәзер инде бер оныклары бар. Мин Аллага шөкер бик риза хатыныма. Мин аны бик яратам. Гомер итә. Инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Рәхмәт әйтәм барлык туганга, син минеке генә булганга. Рәхмәт әйтәм әткәй, әнкәйгә, сине миңа бүләк иткәнгә. Яраткан әниебез, әни, нинди олы сүз бу. Рәхмәтләрем сиңа, әнием, якты тормыш миңа бүләк иткән өчен, җылы куеныңда гына йөрткән өчен. Рәхмәт сиңа, әнкәй, мең рәхмәт. Авырлыклар аша сынауларны җиңеп, бирешмичә безне кеше иткән өчен. Дөреслекне күреп ялганнарсыз, туры сүзле була белгән өчен. Рәхмәт сиңа, әнкәй, мең рәхмәт. Гомер юлын ялгышмый үтәрлек, аң белемнәр, нык тәрбия биргән өчен. Йомшак куллы, аппак чәчле, ул кеше иң сөйкемле. Башка юктыр бу дөньяда минем әби шикелле. Якты йөзле, матур сүзле, әбиемә сокланам. Күпме җылылык һәм назны ул үзендә саклаган. Я Раббым, әбиемә исәнлек, озын гомерләр бир. Ул миңа, безгә бик кирәк. Әтиебез, бабакаем белән озын гомер бергә үтәргә язсын. Хөрмәтле Дания Равиловна, туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Без сине котларга, куаналар барча балаларың, синең белән бергә булганга. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Туган көнең зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нахшылда юмарта син әни, гаделдә
бар баланың игілігін күреп, бала койгылары күрмешә. Узак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә.